біздің нәсілге қағылмайды көрейді. Қағылсам ішлерсең? Қызыңны алсам, күйеуің болам бет. Әлі қызына керек бет. Қызымны берсем, күйеуің болырсың да бет. Қазір қызына әтесіне сұрап тұрмайлар. Бар шақырайын да, кетем бет. Хош шақырап, хош. Хош. Сау бол. Өрина? Өрина ау? Өрина? Шығармайсыз мұны? Өринаны мені жанға бір көрейді. Жоқ, шақырап, жоқ. Кімге шығарасыз? Кімнер әуелгілерше жыласына туры кетіріп үйлене Өринеге. Шуларға. Нешік болайын ол әуелгілер жыласы? Білмесең бірәсіне сұраш. Сен білесің ме? Шамалıyım. Үйрет. Нешегінде үйрет? Қызда менен, үйреті де менен шалеш барат. Стәрлебаш халық театрында Туфан Минуллинның пьесаһы буенча куелган Гөргөри кияүләре спектакле зур уңыш менән бара. Театр хакында тапшыруды уның режиссеры Нурия Рәхмәтуллина менән әңгәмәне башлайык. Халык театрына артистлар табу бик авыр дип әйтәләр. Һез ничек хәл итәһегез? Миңа да бик җиңел булмады инде. Тәүге адымнарым шул яңа тәбик иткән бала шикелле булды. Талантларны халык арасыннан эзләргә туры килде. Таптым. Нимә генә карап кешене һайлап ала беләһегез? Әллә инде илләмәгәр миңа йөгереп киләләр инде белмәймен. Мин үзем Стәрлебашның 2нче мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укытучысы булып эшлим. Халык театрына ни өчен йөрисегез? Халык театрына менә сәхнә бит инде ул, театр үзе бер күңелле дөнья бит инде, үзе бер тамаша булып тора. Менә яшьләрне хәзер яшьләрне кызыктырырлык урыннар да менә авыр тормышта бик нык сирәк бит инде андый урыннар. Менә сәхнә үзе тартып китерде. Беренче сәхнәгә чыкканда бию киюләре белән генә чыктым. Азак Нурия апа безнең режиссер мине күреп калганда, мине сәхнәгә чакырды. Шуннан китте, бәләкәй генә рольләрдә катнашып, шулай өйрәнеп киттем инде. Укытучы булып эшләдем. Хәзер несовершеннолетний дип аталган нидә эшлим, комиссияда. Үземнең кызым бар. Тормышта дип әйтәм инде, күбрәк мин спокойный кешерәк инде. Шул сәхнәдә генә үзгәреп китәм инде. Нинди роль кирәк, шундыйга үзгәрәм. Шулай. Зрительләрнең кул чабышлары нитеүенә дәртләнеп китәсең, үзеңне артист булып саныйсың. Халык театрына йөреп, менә шулай канатланып китәбез инде. Нәрсәлесең ки шулай кыланасың? Кыйлам мин ич, җырлыйм ич. Җырлаганыңны ишетәм. Син нигә мине күрмисең? Менә бит, күрдем ич. Күргәч ни исәнләшмисең? Исәнләшәсем килми. Нигә килми? Нәрсә, урин эләкмәгәч, тагын аны кирәк булдымы? Кем әйтте аны эләкмәде дип? Белмиләр дип уйлыйсың моны әүдәки әбине күтәреп йөргәнен. Мин җүри генә. Ничек инде җүри генә? Гөргөридәй, Уринаны шагарапка бирәм дигәч тә, мин кызыңны алам дип китәм дә барам. Сөйләгән була бит әле ул. Нишләп атымында булгаланып йөрисең? Булганасым килгәнгә. Кая барасың аны? Су буена барам. Нишлисең анда? Җегетләр тотырга барам. Кешенең бер төрле күңелендә буладыр инде. Яшьтән мәктәп эскәмиясеннән ук катнашырга туры килә, шундый мероприятиеләрдә дигән кебек. Мәктәп эскәмиясендә дип әйттем бит инде. Шуннан техникумда укыганда урысча булса да төрле монтажларда катнашырга туры килде. Чакыралар ниядер шундый мероприятиеләргә. Шуннан монда Стәрлебашта армиядан соң яши башлаганнан бирле 73-нче ел. Катнашып йөрибез инде шулай. Ак калфак, шуңкарны куйдык. Вай булмаса юлдыз бар. Менә бу спектакльгә килдек бит инде. Телевидениега. Сәхнәле инде кем генә булманыгыз инде, тормышта кем булып эшләйсегез? Тормышта юл төзү ремонтлау идарәсендә эшлим. Төп хезмәт шул бит инде, шуннан авыл җирендә яшәбез, мал-туар да бар. Гаиләнең дә ярдәме бик мөһим. Иптәшем Инзирә ярдәм итә ул якка. Кеше үзен күтәрүгә бик ярдәм итә менә шул катнашып йөрү. Бик кыен шул. Җиңел генә үтә особенно бу комедияне уйларлар. Көлеп утыргач үзләре җиңел генә эшләнә. Бик авыр вакытларда була бит инде. Театр
Театрга келгеннен соң мен өзімді екінші кішірек етіп тыя башладым. Іштен орып қайтқаннан соң онда барып, мен бір түрлі өзіме күш, хәл алам. Рухи нелер ял кірі янға. Мен өзімні екінші түрлі етіп үзіп алдым, ала кетер алмаймын. Театрсыз онда йөрергә, яшәргә ансыз. Тормышта һез нинди эштә эшләйсегез? Тормышта өзім загазерно дип әйтәм, ашлык алу приемный пунктында ашлык киптерүче булып эшлим. Шушы эштә үтән үзебезнең калган йорт эшләре инде. Театрда уйнармын дип уйламаган идек. 8нче классларда безнең әдәбият укытучы Хәлия апай татар теленнән бирәе укытучыбыз. Ул тәүге сәхнәгә улап менде безне. Мики Паргыргырыны кызын жаучыларга барамын. Әйдә инде, атла инде. Кемгә жау салымсың оланы? Әйттем ич, миңа дип. Син кем әле ул? Бәшке, Сабык Матусының бәшкесе. Син Мики Паргыргырының кызы Уринаны Сабык Матусының бәшкесенә жаучыларга барасың. Аңладыңмы инде хәзер? Онытмасыңмы Палый абый? Юк, онытмам балакайым, онытмам. Палый абый, алайса мин киттем, ярыймы? Жарый балакайым, жарый. Палый абый. Онытмасыңмы? Үйрәтә мин барада жакшы беләм. Ярый. Ey balakayım, ismin kim bunlar senin? Бәшке! Сабык Матусының бәшкесе! Тормышта мен өзім профессионал водитель. Мына қазір енді байтақына іш стажым бар. Түрлі эшләрдә эшләдем, механик булып та эшләдем. Бір орында гына 23 ел эшләгәнем. Әле мына өзебезнең Стәрбашта май заводында сөт ташучы булып эшлим, машинада шофер. Шофер кешенең не әйтсәң дә һәркемнең кем утыруына карамастан яшьрәкләр утырса, әзрәк шаяртып барасың, олырак әбиләр утырса, шәймәй турында сорашасың, сөйләшәсең инде. Төрле вакыт була, шуннан үзең генә йөргән вакытта пассажирларсыз нисез искә төшкән җырларны җырлыйсың. Шуннан алдагы мына уйнаган рольләрең булса, шуларның сүзләрен әзрәк исеңә төшереп, ятлабрак йөрисең. Мәктәптә укганда укытучылар да әйткәннәр иде, синең талантың бар. 8-не беткәчме анда мәктәпне тәмамлагачмы, шул искусство буенча китмәсең микән дип. Семьяда инде алай талантлы кешеләр юк дисәм дә, эш яклап мына 3нче булган туган абыем йөрде, ул Абдулла Рафиков. Авылда гына түгел, районда гына түгел, республикадан казанганнар иде, алар бик олы кешеләр иде. Сәхнәдән төшмәде. Әле инде мына уйнаган вакытта да дөресен әйткәндә 2нче Абдулла дип йөртәләр инде, менә анысын һич яшермисез. Карайлы Гыргырый. Уринаны гомер буе шулай саклап утырабыз микән? Кирәк булса саклап та утырырбыз. Булмый бит инде искиләр яшәп, хәзер бит яшьләр үзләренчә яшиләр. Юк инде, монысы минемчә яшәп карасын. Ана, ике кызың да үзләренә яшәп нәрсә булды. Хәзер икесе дә атасыз бала үстерәләр. Ничек инде аларның аталары бар ич? Сын читтә яшәгән атамын инде ул. Юк, монысын үземчә җоласына зуры китереп бирәм, битте китте кияүгә, мәңге бергә яшәрлек иттереп, мәңге аерышмаслык иттереп. Мин син тапкан киргә чыкмыйм әти. Чыгарсың жап тәрәзәңне. Бу суктырам сине бу кызыңны. Кызма инде Гыргырый, ул бит сине жүрегенә үрти, ата кызны үртәгән кебек. Ничек жүрегенә үрти? Мин аңа кемә? Күрсәтермен ата каз. Мин школда в основном укытучы мин. Нан әле тәрбияче балалар белән эш итәм. Шул балалар белән үземдә драм театрларында драм кружоклар алып барып, аларга шул влияние бирәм инде. Халык театрына йөри башлаган сезнең тормышта нидер үзгәрешләр булдымы? Үзгәреш тормыш шул кия бара инде, ул аны ничек үзгәртәсең инде? Күңелегездәге тормышта. Күңел белән йөрибез инде, вакытны табабыз, арысак та эштән кайтып кичкенне йөгерәбез, шунда иптәшләр белән күрешергә бергә, шунда бөтен
маңзарларыбызны сөйләп, үзебез икенче рольгә кереп, менә шулай итеп яшибез инде. Стәрлебаштагы халык театры, халык тормышына нимә өстәй, нимә бирә, нинди әһәмияте бар? Шул хакта әйтеп китерегез. Халык бик яратып йөри безнең театрга. Алар әйтәләр, менә именно комедийный формалар кирәк, музыкальный оформленный формалар дип. Нык шулай итеп яратып йөриләр. Алар кайсы вакыт менә читтән килгән, икенче районнар или моннан үзәктән килгән кешеләрне карыйлар да барыбер менә бер төрле кит үзебезнекеләр матуррак уйный дигән булып, шулай итеп сөйләшеп барган булалар. Без арттан тыңлап барабыз бит инде. Шунда үзебезгә дә рәхәт булып китә бит инде уже сизәбез. Именно менә безнең просто итеп уйнаганыбызны яраталар. Atla atam! Dostlarımız duyuyor Gürgür'ü. Atla atam! Durak hani bari Gürgür'ü de. Atla atam! Otup zıksın, otup zık. Otup kına jibermezse jorarı ya. Nasıl kılarsın sine? Sımzağırap dirdir koltuğu. Şüler baş. Niye gayibim var? Nişe jigit bilen söyleşip jirisin, bütün üstüne hıkıldaşıp söyleşesek. Min jirmiymiş, onlar üzeri jiri. Sen koran vatanın hukukun bilesin. Bir şingine söyleval da yüreğine yakının. Şunun bilen gana jiri. Mına biz bir etin bilen tanıştık da, yürüdük de, ileriştik de. Soralım. İyi anne, niye sen şu hatlim hılıksız kişini söylep aldın o? Hılıksız bulamısın indi, onun bir yüreği zor balakayım ki. Otağını bilesin kese, o bir en birinci yigiti avulda. Ey, onun yaşakları balakayım. Ey, bizning yaşaklar. Ekirine girek, ipilip girek. İşitirge sandığa sayravların. Мен Стәрлебашның 2-нче санлы урта мәктәбендә укытучы булып эшлим. Шул музыка, физика дәресләреннән керәм. Театрга беренче тапкыр 94 елны килеп кердем. Аның өчен мин рәхмәтлеме. Рәхмәт әйтәсе килә Алсуга, чөнки ул мине беренче ул сәхнәгә алып килде. Киңәш итте. Наил уйнап каралы сәхнәдә килеп чыгырмы икән, юкмы икән дип. Менә уйный башладым, хәзер бер дә үкенмим бер дә. Алга үдегез инде эштән. Мин шул ук мәктәптә рус теле һәм әдәбиятыннан укыдым. Без бергә укыганнык, бергә шунда общежитиедә яшәгәнdik, шуңа күрә театрга үзем килгәчтен дә миңа бик охшаныла. Шуңа Наилне дә чакырдым. Нинди авырлыклар булды һезнең өчен? Минем өчен беренче авырлык булды менә татар теле. Мин чөнки күбрәк русча сөйләшә идем, русча шул укыдык бит инде. Русча укытам. Шуңа күрә татарча сөйләшеп китеп, шума итеп татарча сөйләшергә сәхнәдә шул авырлык булды. Әмма хәзер Нурия апага рәхмәтлемен. Күбрәк татарча сөйләшеп, шын татар кызы булып китергә туры килде. Теләүчеләр килергә зрә күп. Ул йогынтысы зрә күп дип уйлыйм инде мин. Ул тәртипкә өйрәтә бит инде театр. Яшьләрне бик күп аламалыктан арнап, яхшылыкка инде бит инде. Шуңа театр булган yerдә мин уйлыйм инде сафлык, паклык күбрәктер дип. Нинди образларда, рольләрдә үдегез күз алдына китерәһегез? Мин үземне нинди образларда китерәсем килә. Мин күбрәк рольләр эләкте инде ниндирәк. Менә бу рольдә бит инде юаш егетне уйныйм мин. Шуннан тол хатыннарда Мәрдән карт уйнарга туры килде. Миңа эләккән юк, бер төрле рольләр кайда үземне күрсәтәләм мин. Шундый яктан үземне теге ничек дип әйтергә инде шәп егет итеп күрсәтәсе килә үземне. Теге киноларда бар бит, боевикларда, Шварценеггер, шуны күбрәк егетләрне күрсәтәсе килә, күбрәк. Нигә алай һездә шундый телек бар? Менә уйлыйм, мин булдыралам микән шундый рольләрне уйнарга? Мин уйлап торам да, может, булдыралар монда дип уйлыйм. Шуны күп рольләрне. Нинди рольдә хыялланаһығыз? Мин тәүдә бит драмада уйнагайным. Бик көчле бригадир хатынны.
Хәзер менә комедиядә яшь кенә бер кызны уйныйм бит инде. Комедия. Һәм миңа менә уйлап карасам, драма күбрәк охшый икән. Мин драмада нечкә кылларына тиеп кешенең олы тойгылар уята торган зур рольне башкарасым килә. Шундай кешеләр уйлап, зур уйларга батып, кешеләр бәлким елап, шундай рольне. Мин үзем отрицательный рольларны уйнарга яратам. Гөргери кияүләрендә Гөрпинә ролен уйныйм. Отрицательный роль бит инде. Шуннан соң Сипкеле кызда әни ролен уйнадым. Пока шушы 2 спектакльне да уйнадым инде. Нигә отрицательный кире образларга нерак кызыксынагыз? Әле тормышта үзегез бик юаш кешеме? Тормышта да мен үземне бик юаш кеше дип санамыйм, конечно. Бик отрицательный кеше дә түгелмен инде, но бик юаш кеше дә түгелмен. Син монда бер әле сайгынча балак. Син нәрсә минем микушыма бәйләнәсең, ә? Күзеңне төртеп тишәр бит. Нәрсә син, ә? Син нәрсә минем микушыма бәйләнәсең, ә? Бар әле китәр моннан бар. Китәрме мин сиңа сайгынча балак? Бар аны кайтып, иреңә бәйлән. Ул синнән гомер буе куркып яши. Син миннән курыкмыйсыңмы? Шуңа минем микушымны кыйныйсыңмы? Син менә күрәсеңме? Кит киләсең, а? Син шулай күрәсең? Җитмәде бәллә. Тагын бер кирәкме әллә? Кара әле. Нәрсәләр монда? Кара әле. Син җегетме юкмы, а? Безнең ызбат игәсендә катын-кыз белән сугынып жатасың, уятсыз. Мин түгел, ул Гөргери дә, ул бит үзе башлады. Ничек үзе? Гөргери, матур гына әйттереп сезгә киләдем, шу урында җавалап тотып аласыз тора. Исәме мин әйтәм җавалап кулым. Нишләп торасың монда? Ул үтерәм синең микушыңны. Мин әйтәм алай жарамый. Ул миңа Гөргери сүгенде. Сүгенмәдем. Элек-электә менә ул яшь чактан инде ул школда укганда ул менә сәхнә үзеннән чиктер тартып торадыр. Шул элек школ мәктәптә дип әйтгән, мәктәптә укыганда шул җырлый торган идек, бәлки генә скетчлар куя торган идек, менә шулай дип үсеп килеп, зурайгач та онытылмады инде ул. Шуннан Нурия Рахматуллина шулай бер рольгә дәште, кыска гына инде ул роль элекеләр. Шул 1-2 өзектә уйнадым. Бик ошап китте сәхнә тормышы дигән кебек, әни кеше ролен уйнасым килә. Әни дә менә үзеңне читтән сәхнәгә менеп, әни кеше булып, үземне читтән күрәсем килә. Ул бит тормышта да әнкә без бит инде менә әйтеп киттем, ике кызым бар, шуны менә сәхнәдән үзем читтән күрәсем килә. Читтән карап, мин әнкә ролен ничегрәк алып барам икән дип. Инде бик яраткан артистларыгыз бар, үзегезнең өйрәткән. Безнең артистларыбыз күп, конечно. Рәхим абый Мурясов, пенсионерыбыз бик актив абзый безнең. Менә Гөргери кияүләрендә Фәргать Рафиков, Фәния Рафикова, Раян Гаделшин. Яшь укытучылар күп йөри театрга, тәрбиячеләр күп йөри, эшчеләр күп йөри. Алар миндән нык күпләр, 50-ләгән кеше. Мин ораларыннан төрле спектакль любойын сайлап алалам. Алай, һезнең балаларыгыз киң бит инде. Нигә шулай килеп сыкты? Ул һезгә бәйлеме, әллә гомумән һезнең халык шулай талантлымы? Сынапта безнең халык сәхнәне нык ярата. Кайсы яклап уйлаһаң да, йырга ла осталар, уйнарга ла осталар. Алар алдында без инде аларның ышанысларын аклайһы килә. Элек-электән менә без битне беләбез. Риф абый Музагитовлар, Шамил абый Рахматуллиннар, Фөлүр апа Хәбибуллиналар битне бик оста, талантлы булган өчен мин инде хәзер битне алар бөек кешеләр, шәхесләр дип әйтәк тә булалар инде. Без инде шул традицияны ташларга тиеш түгелдер инде. Стәрлебаш халык театрында касандыр эшләп киткән. Ошо Стәрлебаш яктарында туып үсеп, Стәрлебаш халкының талантын, аны шул хәтле тормышты яратуын,
сәхнә эшенә шуһатлым ихласлыгын күреп үткән, зур сәхнәгә, республика сәхнәһенә күтәрелгән кешеләр, безнең о замандарыбыз Шамил ага Рәхмәтуллин һәм Хәкимиян ага Сәгыйтов. Мин үзем 1948 елда Стәрлебаштан чыгып киттем. Шул ук елда театр училищеһына укырга индем. Дөресен әйткәндә, театр училищеһына мине Хай Фахриев алып китте. Ул котыртты дигән дә була. Мин уга үкенмәйм, рәхмәтем уга зур. Әлбиттә, урыны яннәттә булһын. Стәрлебаш халкы гаҗәеп халык ул, юморга бай халык. Мин хәтерләйм әле, сугыш елдарында, унан һуң Стәрлебаш үз эшмәкәр түңәрәге куйды шундай спектакльдәр, матур спектакльдәр. Ул Башмагым, ул Ак калфак, Галиябану, шуларны карап үстем мин. Стәрлебаш халык театрында эшләгән артистлар дип әйтәм инде, улар сынап артистлар, Кафия, Бану, Мөршидә апайдар. Һәм шул ук вакытта шулар күз алдымдан китмәй. Һәм бигрәк тә Абдулла агай, уны хатта үз исеме менән әйтмәй торгайнылар. Сәхнә исеме менән Пөштәри дигән исем алды ул. Шуның менән без һәр вакытта Нихәл Пөштәри дип китә торгайнык. Ул бездән бер 10 яшькә өлкән булһа, biz onu агай дип әйтмәйдерик, Нихәл Пөштәри дип әйтәдерик. Ошо исем менән уның сәхнәгә килеп чыгуы үзе зур вакыйга була торгайны, күлдерә торгайны. Озын сабата киеп, гармошка менән инде сабата, ритмга сабатаһы менән һелкенеп ултыра торгайны, шундай кызык була торгайны. Шулар минең күңелемнән китмәй, шулар мине ошо Стәрлебаштагы халык театрының үзәге, шул мине ылыктырып алып китте театр училищеһына. Стәрлебаш халык театрына рәхмәтем зур. Хокланам, хоклану гына түгел, горурланам да. Уларга эшләрендә зур уңышлыктар теләйм. Рәхмәт, рәхмәт. Якташларыгызда бик куандыра инде монда күзләрегез менә. Чөнки үгегез алар өчен горурлыкка әйләндегез. Үгегез алар өчен шатлыкка әйләндегез. Шулай ук Стәрлебаш ягының да бик күп кешеләргә театр йене кагылды булды, сыкты бит инде. Хәкимиян агай. Дөрес, йене. Нигә шулай театр йене ал якта бик күп йөри? Мин артист булырга уемда ла юк иде. Мин укытучылармын дип хыяллана торгайым. Шанды Рахманов әйтеп китте инде. Теге Пөштәри агайларды мин тоже хәтерләйм аларның. Шул хәтле ул комический актер ул ибет. Ул Шамилга караганда бәлки комический булгандыр ул. Көчле. Мин хәтеремдә ул вакытта мин бәләкәс булганда мин хәтерләйм. Шул безнең авылдан инде тоже йөри торганнар. Минем агай бик активный була торган инде самодеятельностьтә инде. Мин инде бәләкәс булганда шунда малай-халай рольләрендә тоже йөреттеләр. Күрше авылларга атлап барып, атлап кайтып, спектакльләр уйнап, йөреп кайта торган шайтып. Хәкимиян агай, халык театрына кемдер килә ул? Кем ул халык театрының артисты? Халык театрының артисты театрга гашыйк булган кешеләр генә йөри. Мөкиббән гашыйк булган кешеләр генә. Анда былай итүсе. Аларга бит инде зарплата юк, ни дә юк. Алар бит инде үзләренең нияте белән шулай эшләйләр бит инде. Аларны көтеп алалар ул. Авылларда. Үзебезнең театр килгән дип, Стәрлебашның. Үзебезнеке әйбәтрәк уйнайлар дип әйтеп куй. Әйбәтрәк уйнайлар. Ана академия караганыкта бер яхшамы. Егетләр хөтәрә уйнайгыз, бездекеләр шәбрәк диһәләр. Мин горурланам гына. Мин горурланам гына. Бездән дә әйбәт уйнайлар икән, бик әйбәт. Бик шат булам өчен. Шатбыз. Шул вакытта Стәрлебаш халык театрына кайтып уйнагыз килеп китмәйме? Минең ниятем бар, кайтып бер спектакль куярга. Минең бер роль уйнарга. Әгәр дә сакырһалар, мин тоже кайтып уйнарым, конечно. Кайтып уйнарым. Нинди байрам булыр якташларыгызга? Урина, мин яратам бит сине. Беләм инде. Ә син теге юлы Жагратны чынлап жыктыңмы? Мин синең өчен Урина, бию пәринде җырга риза. Мактанма инде. Менә күрерсең, Урина. Яратырсың әле син мине.
Ә мен сиңа жаратмыйм дегенім жоқ. Жоқ шул Урина. Жоқ. Башкортостан халык театрдарының беренче бөтен республика Алтын Тирмә фестивалендә уңышлы сыгыш яһаган Стәрлебаш халык театры менән киләсәктә тагы очрашырбыз әле.